Ә менә сиңа э, безнең йөзек кашы булып торган татар милләтенең Камал театры чыгып, Филүс, әйдә менә безгә кил әле, берәр роль уйна әле дисәләр, кемне башкарыр идең, нинди роль уйнар идең? Ну, бит инде Камал театрының теге легендар спектакле бит инде ул Зәңгәр шәл, шунда Булатны уйнарга уйлар идем дә, но син бар. Димәк, син минем өлешкә кермәкче буласың, ә? Юк, юк, кермим, кермим. Ауропа стилендәге арт-сәхнә, көтелмәгән текә сораулар, шаккатыргыч викторина биремнәре, шәп кунак белән җырлы әңгәмә. Бүген бездә кунакта республикабызның гомумән татар җыр индустриясенең алтын тавышы, Татарстанның атказанган артисты Филүс Каһиров. Яратам сезне кардәшләрне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган Йөрәк җырларымны яңартам. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул, яратам шул гомерлеккә. Эфирда Кунак бит шоу.